Исәнмесез, эфирда хәбәрләр программасы, студияда Аделя Брханова. Яңа ел бәйрәме якынлашу уңаеннан күркәм традицияне дәвам итеп, бөтен илдәге кебек Зәй районында да теләкләр чыршысы акциясе старт алды. Ел саен район башлыгы мохтаҗ балаларның хыял теләкләрен тормышка ашырып, сабыйларга яңа ел кәефе бүләк итә. Яңа ел мөгъҗизалар вакыты, теләкләр чыршысы акциясе иң якты хыялларны тормышка ашыра. Район җитәкчелеге Татарстан шефлыгында булган Луганск Халык Республикасының Рубежный шәһәрендә яшәүче балаларга 500 татлы күчтәнәчләр әзерләгән. Район башлыгы Разиф Кәримов анда яшәүче 14 яшьлек баланың теләген тормышка ашырды. Мен инде шушында үзебезнең муниципалитетта, шәһәрдә, авылларда булган балаларның да теләкләрен кабул итәргә тырышабыз, аларны үтәргә тырышабыз. Быел инде менә үзенчәлеклерәк буларак Рубежный шәһәреннән дә бер 14 яшьлек баланың шундый теләген алдык, без аны үтибез. Районда балалар чыршы бәйрәме быел да уку алдынгылары активистларны хөрмәтләп уздырылачак. Әтиләре махсус хәрби операциядә катнашучы балалар да чакырыла. Шулай ук аларны республика рәисе чыршы бәйрәменә дә алып барачаклар. 7000гә якын укучы һәм балалар бакчасында тәрбияләнүче балаларга тәм-томнар тутырылган тартмалар әзерләнгән. 15 елдан бирле Зәй муниципаль районында яңа ел бүләкләрен без мәктәп балаларына, садик балаларына 100% күләмдә тапшырып киләбез. Быел инде башка елларга үзенчәлеклерәк буларак әле без менә Рубежный шәһәрендәге балаларга да, мәктәп балаларына да 500 яңа ел бүләкләре җибәрәбез. Район җитәкчелеге яңа ел бәйрәмендә һәр баланың кәефе күтәренке булсын өчен тырыша. Аделя Брханова, Максим Майоров, Александр Тимофеев, Зәй хәбәрләре. Илдәге вәзгыятьтән читтә калмыйча махсус хәрби операциядә катнашучыларга ярдәм кулы сузучылар районыбызда көннән-көн арта. Шәһәрдә, авыл җирлекләрендә төрле юнәлешләр буенча ярдәм чаралары әзерләнә. Окоп шәмнәре ясыйлар, эчке киемнәр тегәләр, азык-төлек җыелмалары туплана. Әйтик, Александр бистәсе мәктәбе укучылары да игелекле гамәлгә кушылган. Хезмәт укытучысы белән бергә госпитальдә ятучы хәрбиләргә култык таяклары ясыйлар. Александр бистәсе укучылары дәресләр тәмамлангач өйләренә кайтырга ашыкмый. Укытучылары Нияз Хадиуллин җитәкчелегендә хәрбиләр өчен култык таяклары ясыйлар. Биредә һәркем эшнең җаен белеп башкара. 2 атна дәвамында барлыгы 20дән артык култык таягы әзерләп тапшырганнар инде. Тагын 22-не ясаганнар. Бер парын түгел, бер сеңгенә ятарга 2 сәгатьтән артык вакыт, 2 сәгатькә якын вакыт үтә. Иң беренче чиратта култык таягыбыз ясаган токтаны рейклар чыгарабыз, брусоклар ясыйбыз. Аннан соң рейсны суйстанокта размерларын дүрт яклап тигезлибез. Аннан соң фрезерный станокта үтәбез. Аннан соң сверлильный станокта үтәбез. Шаблон белән инде тишәбез, тишү эшләрен башкарабыз. Җыярга где-то 15 минутка якын үтә инде. Агач белән изге күңелле кешеләр булышлык иткән, ярдәм чараларын ясау бер туган Атласовлар тәкъдиме. Материал җитәрлек, егетләрнең генә бу таяклар белән түгел, үз аякларында кайтуларын телибез диялар. Әзер таякларга илебез сагында торучы ир-атларга рәхмәт сүзләре һәм теләкләр язылган хатта беркетеп куялар. Барысы да ихлас йөрәктән башкарыла. Култык таяклары белән бергә мәктәптә окоп шәмнәре дә әзерлиләр, аларны махсус хәрби операция игълан ителгәч тә ясый башлаганнар. 2000нән артык шәм ясап узатулары билгеле. Режем из картона для свечей. Вырезаем бумагу, которая написана солдатам. Мне иногда даже нравится это делать, потому что помощь всегда нужно оказывать. Мәктәптә генә түгел, авылда да гуманитар ярдәм әзерләү буенча зур эш алып барыла. Авыл җирлеге башлыгы үзе дә бу яктан үрнәк күрсәтә. Село вообще активно включилось в эту деятельность. В клубе местное население плетет сети, количество сетей собирает посылки. Также идет изготовление продовольственных наборов, сухих, засушенной лапши, овощей, которые при необходимости может разогреть. Поэтому жители села оказывают активную помощь. Аделя Брханова, Максим Майоров, Александр Тимофеев, Зәй хәбәрләре. Зәйдә күп еллар бергә гомер итүче парларны хөрмәтләделәр. Матур чараны Туган як тарихын өйрәнү музее ЗАГС идарәсе белән берлектә оештырган. Гаилә бәйрәменнән безнең репортаж. Здесь у нас происходила регистрация.
Валентина һәм Юрий Колчериннар нәкъ 50 ел элек шушы залда үзләренең никахларын теркәгәннәр. Сөенечле көннәрен бүгенгедәй хәтерли алар. Бергә озак гомер итүче парның бер-берсенә мәхәббәте кечкенәдән башланган. С детства мы знакомы. Наши родители дружили. Мы бегали по улицам вместе. И так я его полюбила. И со школьной скамьи, и в армию провожала, и дождалась. Туй фото сүрәтләре гаилә альбомында сакланган, ә ир белән хатын үзләренең гаилә тормышының ничек башланганын еш искә ала. Вручал свидетельство о браке, кольца. Вот, а мы здесь вот стояли так вот. Здесь гости были все. Чарада бәхетле һәм озын тигез гомер итүче 5 пар хөрмәтләнде. Бирегә килгән һәр гаилә үзенчәлекле тарихка ия. Араларында 55, 50, 45, 40 һәм 35 ел бергә яшәүчеләр бар. Бүген алар бөтен район өчен үрнәк булып тора. Әлеге парлар районның мактауга лаек гаиләләре китабына үзләренең имзаларын теркәделәр. 14 декабря 2023 года в городе Заинск, Республики Татарстан, ваш сапфировый юбилей зарегистрирован. Гаиләләргә истәлекле бүләкләр, чәчәк бәйләмнәре тапшырдылар. Адилә Бурханова, Максим Майоров, Александр Тимофеев, Зей хәбәрләре. Җәй көне без Зей сусаклагычында баклан дигән кошлар артып китүе турында хәбәр иткән идек. Алар сулыктагы балыкларны күпләп юк итәләр. Бу хәл Зейдә генә түгел, Татарстанның күп кенә төбәкләрендә дә тереклек итә. Бурятия белгечләре балыкчы кошларның баш санын киметү тәкъдиме белән чыкты. Бу якларны үз итеп Зей сусаклагычында баклан дигән кошларның инде 10 елга якын яшәүләре мәгълүм. Ялты Зей тирәсендәге агачларда аларны зур-зур төркемнәре белән очратырга була. Бер баклан көненә 3 килограммга кадәр балык ашый, ә төркемләп 200 тонна балыкны юк итәргә мөмкин ди белгечләр. Шунысы аянычлы, алар нәкъ менә уылдык чәчү чорында зур зыян салалар. 2022 елда әлеге кошларның Татарстан яр буйларында 14 меңнән артык төркемен ачыклауга ирешкәннәр. Гәүдәсе буенча зур үрдәк яки казны хәтерләткән баклан күчмә кош санала. Хәзер исә балыкчылар сорау буенча ил күләмендә бакланнарны ауларга рөхсәт бирелде. Моны Татарстан Республикасының биоресурслар буенча дәүләт комитеты да хуплады. Бәлки шул рәвешле балыкларны саклап калып булыр ди белгечләр. Яңа ел бәйрәменә дә күп калмый. Шәһәребездә аны каршы алырга әзерлек эшләре башланды. Төп чыршы һәр елдагыча Ринат Фәрдиев исемендәге ял паркында урын алган. Чыршының каркасы, аңа ботаклар урнаштырылды. Бизәүчеләр атнага якын эшлиләр инде. Ерактан халыкны җәлеп итүче төсле утлы уенчыклар беркетелгән гирляндалар урнаштырыла. Төп чыршының биеклеге 16 метр. Аның янәшәсенә утлы иллюминацияләр, шулай ук Кыш бабай белән кар кызы һәм ел символлары сыннары булдырыла. Ял паркы көннән көн әкият илен хәтерләтә. 15 декабрьдә тантаналы төстә Яңа ел күрке чыршы үзенең утларын кабызачак. Бәйрәм чарасы концерт программасы белән дәвам итәчәк. Ул зәйлеләрдә һәм бәйрәм кунакларында матур хисләр калдырыр дип уйлыйбыз. Бүгенгә шундый хәбәрләр иде. Районыбыз турында яңа һәм тулырак мәгълүматны сез Зей яңалыклары сайтыннан һәм безнең социаль челтәрләрдән белә аласыз. Ә мин сезнең белән сау булашам, файдалы һәм хәерле яллар сезгә.